Сәлем келген қонақлар, сәлем телевизордан қораушыларға, сәлем ютубтан қораушыларға, борыңызға да сәлем, стендапхана яңа шығарылыш һәм біз башлыйбыз! Минем исемем Владислав. Минем исемем Владислав, мин Яр Чаллы егете, Яр Чаллы шәһәреннән, шуның өчен мин үзе шәһәремне бик яратам. Бик яратам, чөнки безнең уникаль шәһәр, безнең бик талантлы кешеләр тора. Менә карагыз, бик креатив алар. Бездә бар завод КамАЗ, ДК КамАЗ, китапхана КамАЗ, футбол клуб КамАЗ, гостиница КамАЗ, детский садик КамАЗик. Ләкин хәзерге хәл үзгәреп бара, яңалыклар килеп чыга башлады. Чылный хлеб, чылный бройлер, чылный холод. Әлбәттә бездән калышмый, сезнең бар нефтяник урамы, нефтяник мәйданы, нефтяник гостиницасы, хоккейный клуб нефтяник, детский садик нефтяник төзисе генә калды. Чаллы уникаль шәһәр. Чаллы аэропорты Нижнекамскида урнашкан. Чаллыдагы ГЭС Нижнекамский дип атала. Нижнекамск, нефтехим Нижнекамскида, исе Чаллыда. Безнең бер горурлык бар, ул да булса инде КамАЗ мастер командасы. Без Ралли Париж-Дакарны инде 19-нчы тапкыр җиңдек. Сез уйлыйсыздыр, ничек бәләкәй генә шәһәр, Чаллы шәһәре бүтән җир шарын гел җиңеп йөри. Минем моңа җавап бар. Ләкин миңа бер кеше ышанмый. Хәзер мин сезгә аңлатып китәм, мин ул версияны РНТВ-га да җибәреп карадым. КамАЗ ул кеше машинасы түгел. КамАЗ ул инопланетная разработка. Аңлатам. Америка ойга 1969 елда аяк басты. КамАЗ төзелә башлады 1969 елда. Америка ойга килеп, инопланетный цивилизацияны уятты һәм алар качарга мәҗбүр булдылар. Җирнең иң ерак тишегенә, Чаллыга. КамАЗ ул автоботы. Шуның өчен без бүтән кешене җиңеп йөрибез. Менә 80-нче елларда безнең шәһәрнең исемен Брежнев исеменә үзгәрттеләр. Аннары яңадан Яр Чаллы шәһәренә кайтты. Беләсезме нигә? Чөнки туалетная бумага из набережных Челнов яңгырый. Туалетная бумага из Брежнева. Куркыныч. Бездә бик күп Чаллыдан, Чаллы шәһәреннән бик күп талантлы кешеләр чыкты. Менә карагыз, блогер Ирина Татарка, җырчы Айгөл, Далер Кузяев, футболист, олып баручы Ольга Шелест. Чыктылар да автобусга утырып тизрәк тойдылар шәһәрдән. Һәм инде бик күп кеше шакката, Чаллы юллары бик киң дип, ләкин бер кеше дә мәгънәсен белми. Аның юл кырыендагы ут баганаларын төшерсәң, ул киң юлларга самолет утыртырга була. Безнең шәһәр астында тагын бер шәһәр бар. Казан хәтлек бункер, анда тимер юл бар, метро, КамАЗ мастер ком ташый, миллион кеше тора. Анда пенсия хәтлек бүтән кеше тора. Анда пенсияны 100 мең түлиләр, анда динозаврлар йөгереп йөриләр, птеродактиллар очып, ярай инде шаяртам инде, нинди пенсия инде 100 меңлек. Сез әкияттә кунакта штоле. Владислав Шунский, рәхмәт һәм спасибо, яратыгыз үзегезнең шәһәрегезне. Каршы алабыз киләсе стендап-комик Рамис Давыдов.
Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Мин алкышларны бик нык яратам, шуңа күрә тагын бер тапкыр көчле алкышлар, дуслар. Дуслар, минем исемем Рамис Давидов. Мин сезгә бүген әзрәк кино турында, менә яңалыклар турында сөйләп китәсем килә. Менә инде яңа килгән хәбәр түгел. Бәлки кемдер ишеткәндер дә. Менә хәзер киноларда менә теге тәмәке тарткан сценаларны бөтенләй берне алып атырга куштылар. Тәмәке рекламасы ярамый. Вообще бер җирдә тәмәке турында чирегә ярамый кинода. Шуңа күрә мин инде чыгу юлы таптым. Мин әйтәм, хәзер менә бөтен киноларда тәмәкене чупа-чупсларга алыштырырга кирәк. Менә уйлап кына карагыз, хәзер менә чит ил киносы, ковбойлар турында кино, инде теге вестерн бар уртасында теге ковбой шляпәсе киеп басып тора Джон. Былай торып чупа-чуп сурып. Һәм моның кырына килеп керә бит инде Майкл һәм сорый: "Джон, кара әле, синдә сурыга юкмы ди?" "Юк ди. Алайса кая бир әле, синекен сурып битрим әле." Һәм бер мәнне тибеп ачып ишекләрне килеп керәмен дә Фирая апа һәм әйтә: "Җегетләр, вы что, не видели, что ли? Там же табличка висит. Безнең барда вообще-то сурмыйлар ди." Вот мен әйтәм, вот шәп кино булачак, шулай итеп төшерсәләр. Менә әти-әни турында әзрәк сөйләп китәсем килә. Беләсезме, минем әти-әниялар чын дискриминаторлар. Әгәр дә мин өйгә менә урыс кыз алып кайтам икән, мине гаиләдән сразу куып чыгарга әзерләр. Шулай итеп инде берсендә теге Крәшин кызы белән таныштым, Света исемле. Әзрәк теге шыктым аркылы күпер татар телендә белә, әниләр белән аралашып алыр өчен инде. Бер мәнне утырам өйдә телевизор карап, карыйм, бәдрәфтән чыгып килә Света. Кулына тоттан кумган, кухняга әни янына кирип китте дә: "Нәсима апа, вы там рядом с унитазом чайник забыли" дип плитә башына утыртып куйды. Моннан соң Светаны күргән кеше булмады. Менә инде тагын әзрәк үзем турында сөйләп китәсем килә. Беләсезме, мин менә армиядә хезмәт итмәдем. Но бит менә кызлар белән, егетләр белән кайсы бер вакытта утырабыз, инде бөтенегезгә дә таныш хәл, бит инде малайлар теге мактанырга ярата, мин тегендә хезмәт иттем, мин монда хезмәт иттем дип. Миндә инде теге көлке булсын өчен үземне армиядә булдым дип сөйләп җип бәрәм буларга. Мен әйтәм, между прочим, мин сухопутный войскада служил. Бу медаль намуслык өчен, бу медаль батырлык өчен, бу медаль кыюлык өчен, а бу медаль. Һәм мин буларга әйтәм, беләсезме, сезнең төшү шмошниклар белән армиядә нишлидер идем мин? Бәрәңге чистартадыр идем. Аңлаган кеше аңлады инде. Тагын бер тормышымда булган хәл, бер Азат исемле дус малаем бар инде. Ул озак кына бик бер урыс кызы белән очрашып йөрде, һәм инде шул кызга өйләнергә булды. Булар инде теге никахта укытырга булдылар. Маша исемле кыз инде теге ислам диненә дә кирергә риза булды. Ләкин бер момент бар, ул теге татар телен вообще белми, гомумән бер сүз дә татарча белми. Шуңа күрә инде теге исемен дә мулла алдында Марьям дип әйттеләр. Мулла алдында теге туганнар арасында да кызыллык китермәс өчен инде йөзләренә минем Азат исемле дус шул кәләшенә әзрәк кенә инструкция биреп алырга булды. Мулла нәрсә әйтсә дә, амин шулай булсын дип кыстырып утырды. Һәрбер сүзе саен. Шо аңлашылды диде дә инде шулай итеп безнең менә никахыбыз башланып җибәрде. Утырабыз инде, бик матур итеп кенә елмаеп утыра Марьям, мулланың һәрбер әйткән сүзе саен амин шулай булсын дип кыстырып. Шулай итеп инде безнең менә бәйрәмебез теге мәҗлесебез ахырына килеп җитте, матур итеп кенә капка төбенә сөйләшеп торабыз, кунакларны озатып. Бер мәнне Марьям кырыена шул Азатның бер ерак туган абыйсы йөгереп килде дә: "Марьям, кара әле шытыны. Эшне бара башлады бит, бәдрәфегез кайсы якта" ди. "Амин шулай булсын" дип җавап бирде дә битте шуның белән. Менә шушы хәлдән соң инде әти-әни сүзен тыңларга булдым. Хатын татар булсын, дуслар. Рәхмәт. Киләсе комик Дмитрий Баранов. Сәлам дуслар, ничек кәйфләр? Беләсезме, соңгы вакытта бик күп финансовый пирамидаларга чакыра башладылар. Но ишеткәнегез бар инде, 10 мең тыгасың, 1 миллион чыгарасың, имештер. Беләсезме, дуслар, мин үзем соңгы вакытта башка проект белән кызыксынам. Анда акча тыкмыйча гына 500 мең чыгарырга була. Материнский капитал дип атала ул. Ләкин анда вложениены 9 ай буе көтәргә кирәк. Һәм ул 500 меңне син үзең чыгара алмыйсың, посредниклар аша гына чыгара аласың.
Мин финансовый пирамиданы бик шибәр кыз белән чагыштырыр идем. Син аның артыннан ухаживать итәсең, син акчаларыңны тыгасың, ләкин көннәрдән бер көнне бу проектның хуҗасы, әтисе, бу проектны яп куярга мөмкин. Һәм бетте, бер нишләп тә булмый. Кая кергәнеңне белеп кирдең бит. Хәзер мин сезгә финансовый пирамиданы әкият мисалында аңлатам. Көннәрдән бер көнне утыртып җибәргән ди бабай ветка, ветка дим, репка. Һәм үз астына туганнарын керткән. Әби белән внучканы. Ашыйсылары бик каты килгән эт белән мәчедә килеп кушыла буларга, булышырга дип. Һәм ахырдан чакыралар ниндидер бер күсене. Нәтиҗә мондый. Бабай чыгарып күрсәтә дә бөтенесенә шалканын. Әби белән внучканы алып Дубайга аша. Крысы полициягә барып заявление яза. Һәм гомер буе мәче белән этне чакырганнары өчен хайваннар дип сүгеп яши. Ләкин дуслар, күсеге алып калмый һәм марафон по похудению башлап җибәрә. Һәм бар инде менә сетевой маркетинг. Аларның продуктлары бар. Бик күп йолдыз хәзер шунда. Алар булай ди. Имештер сәхнәдән тыш төпле акча эшләү ысулы булырга тиеш. Ну, кыскача әйтеп була бит инде. Концертларга кеше йөрми. Дуслар, беләсезме, анда сезне бөтенесенә өйрәтәләр. Хәтта ничек кеше чакырырга икәнен дә аңлатып бирәләр. Менә булай чакырырга кирәк икән кешеләрне. Әйдә, килеп кит офиска. Күптән күрешкән юк. Сөйләшеп алырбыз, кахва эчеп алырбыз. Ну, короче, Винарис Элегет үз концертларына чакырган кебек чакырырга кирәк инде. Бер көнне дуслар килделәр, ике төрле сетевой маркетингтан ике представитель һәм бер юлы үзләренә чакыра башладылар. Шәй эчеп утырабыз, берсе батончиклар чыгара, икенчесе коктейльлар чыгарып куйды. Аңлатлар, икесенеке дә ошый инде. Ошый менә икесенеке дә. Мәйдәм телефоннан сөйләшеп кремәлеп чыгып киткәнем, кирсәм булар дебер шатыр сугышалар. Урындыклар ичә. Мәйтәм, аха. Кайсы җиңә, шуның астына керәм. Күптән түгел дуслар, үзем дә бер сетевой маркетингта эшләп алдым. Һәм аны авылда раскача итеп карамакчы булдым. Кайттым авылга, собрание җыйдым клубта. Ләкин авылдашларга бит җиңелчә аңлатырга кирәк. Алар аңлаймыйлар бүтәнчә. Әйтәм, менә карагыз, безнең бар продукт пешән булсын. Безгә аны барып җыеп алырга кирәк. Мин чакырам дустымны булышырга. Ул үзенең дусларын подтягивает итә. Тора бара мин ферма төзим. Һәм шунда минем эшләрем эшли башлый. Ә мин акчасын гына алып ятам. Ә бит тикерде дә чыгып китте. Бабаң шунда бер кандырып караган иде, раскулачып киттеләр диде. Әйтәм, туктагыз, алайса бүтәнчә аңлатып карыйм. Менә безнең проект ул бызау. Ул тора бара үсәчәк, сыер була, безгә башка бызаулар китерәчәк, сөтен бирәчәк. Бабай торды да. Улым, бызавың үлеп китсә ди. Но мин әйтәм, димәк, проект умер на старте. Фәнис абый сикереп торды да. Улым, кэшбэк дисәң, ансы нәрсә? Әйтәм, менә Фәнис абый. Менә син кичә Рәлиф абыйны кыйнадың, аның битен җимердең. Әйеме? Бүген иртә белән уяндың, чыктың сарайга, әтәшең юк. Рәлиф абый кирип, әтәшеңне суеп алып чыгып киткән. Монысы сиңа кэшбэк кайтты. Мен әйтәм, менә бит инде җайлы барса да җайлы. Мен әйтәм, пакет акций. Утыртасыз авылда бәрәңге. Утыртышырга кайта сезгә туганнар шәһәрдән. Димәк, алар акционерлар. Әйбәт елны акциялар үсә, һәм алар кайтып дивидендларын җыеп алып китәләр. Ләкин туганнар бәрәңге җыешырга кайтмасалар, акциялар базда замораживаться ителә. Беләсезме, дуслар, яратам сетевой маркетингны, һәм беләсезме нәрсә әйтәсем килә? Эшләгез, ләкин миңа гына тимәгез. Дмитрий Баранов, рәхмәт! Әминде чираттагы сынап комик Айгел Гайнуллина. Беләсезме, минем сүземне бер бәхәссез сүздән башласым килә.
Тарихны біз бүген китаплардан үйренсек, біздің ыныклар аны Instagram битләреннән үйренәчәк. Әмнә күз алдыгызга китерегез әле. Instagram берничә гасыр алданрак барлыкка килгән булса, аны тарихи шәхесләр ничегрәк кулланыр иде? Күз алдына китерә аласызмы? Юк икән, мин сезгә булышам. Мәсәлән, Клеопатра. Әлбәттә, бьюти-блогер. Ул бизәне буенча мастер-класслар, күп йолдызлар кебек детокс-марафоннар ачып җибәрер иде. Һәм ул да барып чыкмаса, финансовый пирамидага керер иде. Пирамида дигәннән искә Абдуллах әл-Мамун искә төшә. Мин дип куяс килә бит, ләкин бу дуга түгел. Бу Хеопс пирамидасын ачкан беренче кеше. Һәм аның яраткан фразасы бәлкем пирамиданы ачыр алдыннан распаковка чек булыр иде. Киләсе тарихи шәхес ул Цезарь. Салатлар күп ярату сәбәпле ул фуд-блогер булыр иде. Һәм аның яраткан салаты нинди дип уйлыйсыз? Патшуба әлбәттә. Кем яратмасын инде аны? Әмнә яраткан тәмләткече әлбәттә лавровый лист булыр иде. Уңайлы бит, ашка тәм җитмәсә, баштан алдың да салып җибәрдең. Хәтерлисезме Троян атын? Греклар Троянны бәлкем яулап та алалмас иде. Аларга бәлкем грекларның ат эчендә төшкән селфи фотографиялары кымаучалар иде. Король Артур, хәтерлисезме? Король Артурның сторисы булайрак булар иде. Швециядән түгәрәк өстәлгә заказ бирдем. Түгәрәк өстәл, Швециядән. Үз тәҗрибәбездән беләбез, Швециядән килгән җиһазларны бер көндә генә җыеп бетереп булмый. Тагын, мәсәлән, Кутузов. Шулай ук кызык шәхес. Кутузовның публикациясе булайрак булар иде. Бер генә күз белән булса да Парижны күрәсе иде. Аңа җавап итеп, шулай ук фуд-блогер Наполеон, кил брат, көтәм, мунчага ягам, дип җавап бирер иде. Наполеон, мунчага. Мәскәүне ягу гына җитмәгән бит. Минемчә, шулай бик кызык шәхес ул Чингисхан. Килешәсез бит? Чингисханга минем уемча күбрәк бик барбер шоп булу килешер иде. Менә күз алдына китерегез. Чингисхан үзе баш шаба, үзе вам виски косы или прямые, пробор делать будем? Дигебрәк сораулар бирсә. Food блогер, beauty блог ул яхшы әлбәттә. Ләкин алардан кала безнең бит әле travel блог бар. Исегезгә төшерәм, travel блогны күбесенчә түгел. Travel блогны сәяхәтчеләр алып бара. Шуңа күрә мин моны әлбәттә Колумб абыйга бирер идем. Аның да GPS яхшы эшләгән бит. Минеке кебек. Мин дә дөресен әйткәндә Самарага китеп, Әлмәткә барып җиттем. Шулай ук кызык шәхес ул безнең Фәрит абый. Ул да иң танылган тарихи шәхес. Чөнки ул гына өй тирәли великий койма төзеп куя алды. Шулай ук мәсәлән Крупская. Белгәнемчә Ленин абыйның хатыны. Ул яраткан хатын буларак мөгаен Ленин абыйның фотографияларын кертер иде. Кайберсенең астына бәлкем матур йоклый, уятасым да килми кебегрәк сүзләр языр иде. Һәм беләсезме, бердән-бер тарихи шәхеснең Инстаграмы да, ТикТогы да, хәтта WhatsApp'ы да булмас иде. Һәм ул Сусанин. Нигә дип сорасагыз, суңдыслар, урманда телефон тотмый. Шуның белән минем чыгышым бетә. Киләсе стендап комикны каршы алыгыз. Геннадий Акатьев. Nasılsınız? Kim гороскопка шанап учабыз? Sizin baragızına da izoliruylara gerek. Күпме тапкыр ишеттем мин.
Кім сен гороскоп бойынша? Кім сен гороскоп бойынша? Кім сен гороскоп бойынша? Орел! Нәрсе болса да айтсам, қызлар шолук. Мен шулай деп ойладым да енді. Как будто көріп тұра ол недей сенің знак зодиак екенлігін. Мен алайса барда знак зодиаклары келеше. Мен ел бойы туғанмын. Хәр білем мен нешек гороскоп арқылы совместимостьны білерге. Қызлар гороскопқа шанса қорға керек аларына. Әлігірек бір кіз шаған еді. Мен көп артынан ердім. Ол бір вақыт өзі мен айза, мен шундай ауыр, менің яныма келе аласың ма? Мен айтам, аға, бұла бұл қазір. Шампанский конфет алдым да, шуңа таба кеттім. Ауыл шынлап ауырый, температурасы 39. Мен шундай начар деп ята, мен айтам, әйде алайса, спир білән тәңгіні оғып қарайым. Мен қазір гіне ауладым, қатын көз шерлі келеш, бизенмейше, мені шақырғаш, менің шансларым бірде болмаған еді. Қызлар, білмеймін нешек сіз ойлайсыз, лекен ник сіз ойланғаннан соң ойлағанның соңғы фикірін гіне айтасыз. Міне қатыным білән кухняда отырабыз, ашап. Сөйлешмейше гіне. Ауыл бір вақыт, а сен предсмертный записканы яздың ма дей? Менде предсмертный записка. Мен сәтімді ойлайсың сен анда. Әлі сатып алған шор, машамадым аңа. Предсмертный записка дей. Қазір қатынам ұзағырақ сөйлешмейше тұрса, мен шулық айтам. Нәрсе турында ойлайсың сен анда? Фикірінің башын айт, ақырын ғана айтма. Қазір аңладым, мен қызлар парашютист инструкторлары болып ішләмейлер. Анда бет аңлатырға керек. Секірдің, онда қатты шутладың, бауыны тарттың, парашют ашылды, шуның білән бітті де. Артық қатын қыз нәрсе айтыр. Шуның білән бітті де, етіп тәжі бәрір. Предсмертный записканы язырған ма? Истибар еткеніңіз бар ма? Қазіргі киноларда бір кімде маска кимей. Демек, кинода коронавирус юк. Мен бұлай ойлап қарадым, кинода да маска кие башласалар, анда кім болса да ойнай ала. Мен де ойнай алам. Сөз ялдыра керек түгел, менің үшін ол бик ауыр. Масканы бұлай дір-діргін айтасың да, слежкен кайфет ясап. Анан соң звучиткін айтасың. Біздің Россия актерлары Голливудқа кадар барып жетірлер еді. Анда ойнарға, маска болғаш ойнарға керек түгел. Ақшасын мың тапқыр әзірек алалар. 100 грамм салсаң, көзлері ялтырый, жыл тұрған рольларын искеткіш ойнарлар. Джеймс Бонд деген киноны қарағыңыз бар ма? Соңғы киносын. Анда баш злодей Сафин фамилиялы татар егіті. Ярар Габдельфет Сафин түгілері. Мен кино бойы шоны шыңғына мүтләнір едім. Білесіз ме есімі нешек? Люцифер. Люцифер Сафин. Шын татар егіті Люцифер Сафин. Алар білмегендер, егіт ме қызым бола Люция ме Фердинанд ма? Менімше Фердинанд анығырақ келешер еді. Фердинанд бет ол ненде есім? Шунда есім. Есім түгіл звание ол, товарищ старший Фердинанд. Ол Фердинанд өзінің артиллериясы білән Джеймс Бондқа керегін берері. Росомаха деген киноны қарағаныз бар ма? Юк ма? Сөйлемейм алайса, рахмет, сау болыңыз. Шуның белән безнең чыгарылыш тамам. Бик зур рәхмәт Әтилемә, Әниемә, Татнефть Хәйрия фондына. Карагынығыз өчен бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.